26 сентябрь илебез тарихына фаҗигале вакыйга белән кирип кала. Удмуртия Республикасының Ижевский шәһәрендәге 88-нче санлы мәктәбенә кораллы һөҗүм нәтиҗәсендә 17 кешенең гомере өзелде. 29 сентябрьгә кадәр Удмуртиядә матәм көне игълан ителде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Удмуртия Республикасы президенты Александр Бричаловка кайгынама җибәрде. Ижевский мәктәбендә булган фаҗига бик тетрәндерде. Фаҗигаләрчә рәхимсез һөҗүм нәтиҗәсендә балаларның гомере өзелүен кичерү бигрәк тә авыр. Аны барлык татарстанлылар йөрәкләре аша үткәреп, үз кайгылары буларак кабул итте. Республика халкы исеменнән шәхсән үзем һәлак булганнарның гаиләләре, туганнары һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклашам. Аларга теләктәшлек, ярдәм сүзләрен, шулай ук барлык зыян күрүчеләргә тиз арада саугу теләкләрен җиткерүегезне сорыйбыз, диелә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов юллаган кайгынамәдә.